Здравствуйте, дорогие телезрители! С вами «Фабрика подарков» и я, Рашида Буранбаева. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, эфирҙә бүләктәр фабрикаһы тапшырыуы һәм мин Рашида Буранбаева. Ҡәҙерле дуҫтар, беҙҙең тапшырыу башҡорт, татар һәм урыҫ телдәрендә ҡотлауҙар ҡабул итә. Шулай уҡ һеҙ беҙҙең студияға килеп, яҡын кешеләрегеҙгә зәңгәр экран аша ҡотлау һүҙҙәре менән мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Беҙҙең адресыбыҙ Ҡара диңгеҙ урамы 10-нчы һанлы йорт, телефон 22 58 67. Стәрлетамаҡ шәһәрендә ғүмер итеүсе иң яҡын, иң ғәзиз кешебеҙ, сөйөклө хатыным, яратҡан әнейебеҙ, нәнәйебеҙ Фәрзәнә Шәйхенур ҡыҙы Уразбахтина матур ғүмер бәйрәмен 60 йәшлек юбилейын билгеле, дип язалар тормош иптәше ҡыҙы Алия, углы Назир, килене Айгөл һәм оноҡлары Эмиль, Индира һәм Самира. Ғәзизебеҙ Авырғазы районы Мостафа ауылында эш сөйөшән, тәртипле ғаиләдә тыуып үсә. Бала чаҡтан җигәрле, аҡыллы, намыслы, тырыш ҡыҙ булып үсә. Белем алыу теләге аны Стәрлетамаҡ шәһәренә алып килә. Һөнәрселек училищесында штукатур маляр һөнәренә уҡый. Йәшәү чорында тағы да бер нисә һөнәр үҙләштерә ул. Эш сөйөшән, тынғы белмәс ҡәҙерлебеҙ, ҡая ғына эшләсә дә, үҙ эшен яратып, җиренә җиткереп башҡара. Ҡәҙерлебеҙ 15 йылдан артыҡ шәхси эшҡыуарлыҡ белән шөғөлләнде, әлеге көндә лайыҡлы ялда. Тормош иптәше ҡәҙерле әтейебеҙ Мидхәт Ислам улы белән 40 йыл татыу безгә үрнәк булып ғүмер итәләр. Без аларға ҡарап шатланабыҙ һәм яҡындарыбыҙға озон бәхетле ғүмер теләйбеҙ. Кешкенәдән безне кешелекле, ғәдел, намыслы эш сөйөшән итеп тәрбиәләделәр. Белем алырға, олы тормош юлына чығырға бар тырышлыҡларын, көшләрен жәлләмәделәр, дип тирән ихтирам белән язалар Фәрзәнә һәм Мидхәт Уразбахтинарның балалары. Сабыр холоҡлы, мәрхәмәтле, ярдәмшел, ҡәҙерлеләрҙән ҡәҙерле әнейебеҙ, нәнәйебеҙ, рәхмәт сиңә изгелекләрең, игелекләрең, ярдәмнәрең, урынлы киңәшләрең өсөн. Без сине ныҡ яратабыҙ һәм синең алдында ихтирам белән баш эйәбеҙ. Сине зур бәйрәмең белән тәбриклейбеҙ. Аяз күк йөзө, ҡороштай саулы, ҡояштай озон ғүмер, шиксез шатлыҡлар теләйбеҙ. Алдағы көннәрдә дә сәләмәтлек белән ғүмер итергә, безнең шатлыҡларға сөйөнөп, әтейебеҙ белән ҡулға-ҡул тотоношоп йәшәргә язсын сезгә. Киләсәктә дә киң күңелле, ашыҡ йөзлө, оло йөрәкле булып ҡал дип дәшәләр сезгә балаларығыҙ, хөрмәтле Фәрзәнә Шәйхенур ҡыҙы. Көзгөгә ҡарап моңаясың, ак шешеләрен ат-ат саныйсың. Әллә инде йөрәгеңә әйтер дип, мине микән шулай сынайсың. Әллә инде йөрәгеңә әйтер дип, мине микән шулай сынайсың. Уйлам әле ҡартаян дип, үзем әле үзәгемдә. Минем өсөн син һаман йәш, син һаман шикәр әле. Уйлам әле ҡартаян дип, үзем әле үзәгемдә. Минем өсөн син һаман йәш, син һаман шикәр әле. Шешкә атмай, матур гөлләр бар бит күзеңдә. Жыйыршыҡлар сирпеп бер йылмайсаң, йәшеллек балҡығандай йөзөңдә. Жыйыршыҡлар сирпеп бер йылмайсаң, йәшеллек балҡығандай йөзөңдә.
Стәрлебаш районы Карагыш авылында туып үсеп, әлеге көндә Стәрлетамак шәһәрендә гомер итүче яраткан энебез Данияр Биктимер улы Мухаммедшин алтын юбилейын билгели. Дип язалар апалары Альфира, Гөлнара, Зинүнә, абыйсы Хайдар, жизнәсе Инсаф, җиңгәсе Гөлшат һәм аларның балалары. Энебез 1966 елның 9 декабрендә Биктимер һәм Махный Мухаммедшиннарның гаиләсендә 5-нче бала булып дөньяга аваз сала. Аңа улыбыз яхшы кеше булып үссен, кылган гамәлләре гөл изге булсын дип теләп, яратып Данияр дип исем кушалар. Авыл мәктәбендә укыган чакларда ук спорт белән шөгыльләнә. Бу аңа 1985-87 елларда Иран-Ирак шигендә пограничник булып хезмәт иткән вакытта зур уңышларга ирешергә ярдәм итә. Армиядан кайткач, Стәрлетамак шәһәренә милицияга эшкә урнаша. Эшләгән елларында белемен камиллаштыруга да җитди карый. Уфа юридик институтын тамамлап, югары белемгә ия була. Ябай инспектордан начальник вазифасына тиклем күтәрелә. Әлеге көндә подполковник дәрәҗәсендә. Республикабызның бик күп шәһәр һәм районнары аның карамагында. Хезмәттә күрсәткән уңышлары өчен 1-нче, 2-нче, 3-нче дәрәҗә медальләр алуга иреште. 2008 елда Уфада үткән 2-нче бөтен дөнья җыелышында за усердие медале белән бүләкләнде. Бөтен яктан да сәләтле, үзенә дә, хезмәттәшләренә дә таләпчән һәм игътибарлы ул безнең кадерлебез. Тормыш иптәше Нәсимә белән якыннарын сокландырып дөнья көтәләр. Бер кыз һәм бер улга гомер бүләк иттеләр. Туганнарына, балаларына олы үрнәк булып яшиләр. Һәр берсенә киңәшләр бирергә, ярдәм кулы сузарга сәләтлеләр. Кызганычка каршы әлеге көндә әти-әниебез безнең арада булмасалар да, туган йортыбызның нигезен суытмый, җыелышып кайтып торабыз. Аны карап, төзекләндереп торуда энебезнең өлеше бик зур дип язалар Данияр Биктимер улының якыннары. Кадерле яраткан энебез безнең, сине 50 яшьлек алтын юбилеең белән чын күңелдән тәбриклибез. Һәм йөрәк түребездән чыккан иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Нурлы озын гомер, ныклы саулык, гаилә именлеге, балаларның уңышларына, бәхетенә сөенеп, хәләлең Нәсимә белән җан тынычлыгында озын-озак бәхетле гомер итүеңне телибез һәм олы рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Сабыр да син, олы җанлы да син, кылганнарың бары изгелек. Шатлыклардан торсын һәр бер көнең, бәхетләрең булсын гомерлек. Сөйләшеп тә бетмәс, көн түгел төн җитмәс. Әйтәсе сүзләрем күңелемнән китмәс. Таңнарда уянам, уйланам. Туганым сине барга, шатланам, куанам. Туганлык җепләре Üstəlim türündə yaqtıra күңелем. Син килсәң өйемә, киңәшләрең кирәк, тормышымда терәк. Туганым син безгә, Ходай биргән бүләк. Туганлык җепләре
Ошо көндәрдә яраткан ирем, атайыбыз, туганыбыз Азат Фуатулы Даутов 30 яшьлек күркәм тантанаһын билдәләй. Уны тәбрикләп Ирек Ногманов башкаруындагы язмыштардан узмыштар йырын тапшырһагыз, без бик шат булырбыз дип ядалар безгә хатыны Мәрзия, кызлары Ирина менән Велена һәм бөтен тугандары. Якыныбыз 1986 елның 11 декабрендә Гафури районы Карагай авылында Фәния һәм Фуат Даутовтарның көтеп алынган беренче шатлыктары булып дөньяга килә. Бәләкәйдән трактор йене кагылган, тракторда эшләгән атаһы менән эшкә йөрергә яраткан Азат һөнәр һөйләгән вакытта күп уйлап тормый. Наумовка авылындагы техникумга укырга инә. Уны тамамлагач армия сафтарында хезмәт итеп кайта. Төрле эшләрдә эшләргә туры килә уга. Һәм ниһаять, баласа хыялын тормышка ашыра. 2011 елда Стәрлетамак калаһындагы транспорт оешмаһына һөнәре буенча эшкә урнаша. Әлеге көндә ул тиягез машинисты. Эшен яратып, бар күңелен халып башкара. 2012 елда без бер-беребезгә үз яртларыбызны күреп, Азат менән гаилә усагыбызны кабыздык. Алмалай 2 кызларыбыз үсеп килә. Дип дәвам итә хатын тормыш иптәше Мәрзия. Дөньядагы иң газиз, иң кадерле кешебезне 30 яшьлек матур тантанаһы менән ихлас тәбрикләйбез. Кадерлебез безнең. Һиңа иң мөһиме ныклы һаулык, шатлык, куанычлар, гаилә иминлеге, күңел тынычлыгы теләйбез. Ырыслы мул тормышта, иңел булмаган эшеңдә зур ихтирамга лаек булып, тугандарың, дусларың менән тату яшәргә насип итһен. Якындарыңның кадер-хөрмәтен күреп, озын-озак яшәргә язһын һиңа. Гомереңнең якты киләсәген алһу таңдар аша каршыла, юлдарыңда булһын гел шатлыктар, бәхет көтеп торһын каршыңда. Йөрәктәр кушылды, юлдар аерылды, уртага ярылды, тормышта яртышар, калдык без нишләргә, язмыштан булмагас, узмыштан яртышар, калдык без нишләргә, язмыштан булмагас, узмыштан. Тигәнем яттарда Бергенә караһаң күземә, хәсрәтем югала, шатлыгым югала. Бергенә караһаң күзеңә. Дөм кара төндәрдә, йондызлар һүнгәндә, йөрәкте саклай сагырмын. Менермен үрдәргә, төшермен үрдәргә, язмыштан уҙмыштар табырмын. Менермен үрдәргә, төшермен үрдәргә, язмыштан уҙмыштар табырмын. Язмыштан уҙмыштар табырмын. Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Хөрмәтле телевизор караучылар, ошоның менән тапшырыубызды йомакларга вакыт та йетте. Котлаулар буенча сорауларыгыз булһа, безнең редакцияга 22 58 67 телефоны буенча шылтыратыгыз. Мин Рәшидә Буранбаева, һезгә яхшы кәеф һәм уңышлар теләп хушлашам. Һау булыгыз. Прическа и макияж ведущей от салона красоты Ювента. Одежда ведущей предоставлена магазином модной женской одежды «Концепт Клаб».